غير المغضوب عليهم ولا الضالين. И вы должны очень четко понять одну вещь, что мы еще прекрасно помним те времена, когда в городе Казани была всего одна мечеть, а в очень многих городах не было даже ни одной мечети. Мы прекрасно помним те времена, когда на территории России не было мусульманского образования. И мы прекрасно помним, что для многих представителей нашего поколения, так сказать, даже слова, что есть халяль, что есть харам, были непонятны. Одно маленькое пожелание. Ходите по земле. Мы не Бэтмены, не Супермены, мир менять не надо, но можно сделать его чуть-чуть лучше, на своем собственном примере. Дай Аллах, пусть Аллах убережет нас от крайностей, от радикализма и всех напастей. Мы сегодня мусульмане, во-первых, мы мусульмане, но в то же самое время мы граждане РФ, мы, кем бы здесь ни были, мы живем на этой земле, это наша земля, мы должны олицетворять ислам здесь у нас. 80-нан күбрәк катнашучы бөтен Россиядән, аларның яртысы Татарстаннан, яртысы төрле төбәкләрдән. Шул инде катнашучылар 18-дан 35 яшькә хәтле аларның яши, ләкин инде уларак та бар һәм без аларны якты йөз белән каршы алдык. Кем шәхси эшмәкәр, кем ничек дип әйтик, җәмгыять эшлеклесе, кем укыта, кем дини өлкәдә эшли, алар болай да инде үзләреннән инде җаваплылык алдылар дип әйтик, һәм инде үзләре өчен түгел, якында булган кешеләр өчен җаваплылык алдылар. Аның әһәмияте менә татар мөселман яшьләрен берләштерү дип саныйм мин. Чөнки бу мәктәптә без бер-беребезне якыннан белешәбез, яңа идеялар, яңа проектлар иҗат итәбез. Һәм бу мәктәп киләчәктә дә булсын иде дип ышанып калам. Яшен батырын түгел инде. Бүгенге җәмгыятебездә иҗтимагый тормышта мөселманнар тиешле дәрәҗәдә актив түгел, үкенечкә күрә. Күп очракта мөселманнар җәмгыятьтә безне аңламыйлар дип, шулай бикләнеп яшәүгә шундый аларның ниләре бар, тартымнары бар. Без беләбез, бик күп актив мөселманнар бар, ләкин мөселманнар тарафыннан булган активлык дөрес аңлашылмый. Куркалар мөселманнарның активлыгыннан. Ләкин уйлап карасак, мөселманнар алар бит безнең җәмгыятебезнең шундый ук гражданнары. Аларның шундый ук тулы хокуклары бар. Әгәр дә без ислам дигән сүзне алсак, радио, телевидение, газет, журналларда, интернетта без нәрсә очратабыз? Иң беренче ассоциация ислам белән террор, экстремизм, радикализм, шартлату, куркыныч хәлләр. Әгәр дә инде мусульман оешмалары үзләре ислам турында ниндидер мәгълүмат тараталар икән, ул күп очракларда үткән чаралар турында, шундый хисап бирү рәвешендә, мөфти шунда барган, тегендә барган, мөхтәсибәтләр белән очратканнар дип, күбрәк шундый актив потенциал булган мөселман өммәтенә һәм безнең җәмгыятебезгә, дәүләтебезгә ниндидер файда китерергә теләге булган шундый актив яшь мөселманнарны җыярга тырыштык.